Kız, Татарстанның халық артисті Эльмира Калимуллина. Хатын кызлар арасынан Ел татары номинациясында җиңү яулаган кызыбыз Эльмира Калимуллина. Хәерле кич, кадерле дуслар. Минем өчен бу бик зур бүләк. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга. Әлбәттә безнең милләтебез ул бик нык, ул бик матур, ул бик көчле. Һәм мин иҗатта хезмәт итәм. Һәм бүгенге елда без Эльмир Низамов белән, минем дустым белән, композитор белән Чукоткага кадәр татар музыкасын, татар иҗатын кешеләргә тәкъдим иттек. Шулай ук Чукоткада 2 кеше булды татарлардан. 2 кеше Чукоткада. Һәм июнь айында безнең таң гастрольләр булды симфоник оркестр белән Төркиядә. Һәм бу татар музыкасын Төркия милләтенә һәм анда яшәүчеләргә безнең дустыбыз Угур Йылмаз консулы безгә тәкъдим итте. Үзе оештырды, үзе безне алып барды. Һәм беләсезме, шундый җылы һәм шундый матур кабул иттеләр. Һәм минем өчен татар булуым ул бик зур горурлык. Һәм минем балам, минем улым татар телендә сөйләшә һәм мин үземнең хезмәтемне әни буларак, татар буларак аңа сеңдерәм һәм аның теле татар телендә ачылды. Һәм мин бу турыда бик үземә дә рәхмәтлемен һәм үземнең гаиләмә. Бердәм булыйк, бергә булыйк, татар булыйк. Рәхмәт.